Hayırlı gün, hürmetli arkadaşlar. Biz bugün Tüverek İskeri uyuşturulları grupta. Bizden Ağuz yerlerinde sinişli haber var. Şimdi buna Allah'a şükür. Bu Ağuz yerlerinden bile Mikhail Ağuz yeri başta 13 yıl işlemediğini, 13 yılga birinci tapı bile şunday sinişli haberinin sebebi bizden hürmetli İgize Mintimirovna şimdi o'zining mana yaxshi ish ko'rsatganlari uchun, yaxshi etib xalq bilan ishlagan uchun, tirishqi uchun mana shunday belgilar ish ko'p berildi rayondan. Biz endi ani chin ko'ngildan qutlaymiz. Shundan da igizasiz boshqa bo'lmay, Allohga shukr, u kelgandan beri bizning pochta bo'ligi mana shunday tertibli, shunday xalq bilan tug'ar ishlab borishim. Endi ko'rib turasiz, aning ishi bek ko'p, mashaqqatli, zarbatsi az. Shunga endi mana hurmatli avlodlar, sizlar uni bajarasizmi, atsi? Har vaqt moya gazetini podpiska sotsiyasi yozasiz. Mana bizning yanında aynan pravda qilida, unda bek yordam etdi bu yo'nalishda. Shuning uchun negiza Mintimirovna sizni chin ko'ngildan qutlaymiz. Shu bo'lagiz bilan birinchi ham ozoq bo'lmasin. Endi shunga endi anday nelar. Mana rayon o'rnida shunday endi ishni bilgach, endi rahmat endi bizning yetakchilarga. Endi shunga esa sizga shu yerligida bizim bilan tag'in birga ishlagayni. Shunga chin ko'ngildan sizga rahmat, молодцы. Hurmatli avlodlar, endi butun gazetlar yozara kerak, inanın. Ana butun gazetlar kerak. Mayaq da kerak, sibirkisi da kerak. Tag'inda odashqa muhabbat da kerak. Endi har nida ma'lumotda har kishi o'zina kerakli endi informatsiyalar. Shuning uchun negiza tag'in rahmat sizga. Aynopa, sizga so'zni beraman. Hürmetli iптешләр, чынлап та почта хезмәте авылда булу бик әйбәт ул. Күп кенә авылларда хәзер узарларны ишетергә туры килә, почталар эшләми, почтальоннар юк диләр. Безнең менә шу авыл җирлегендә почта эше шушы Илгизә кергәннән соң бик нык тәртиптә эшләп бара. Чынлап та почтаның эше шул кадәрле күп кырлы, документ эше, bütün әйберне компьютерга кертергә кирәк. Монда инде халык белән эшләүдә бик мөһим. Халык белән эшләгәндә сабырлык, түземлелек тә таләп ителә. Безнең Илгизә инде ул менә шушы сабыр да ул, түзем дә ул. Халык белән эшли белә дип әйтер идем мин, ныклап өйрәнде инде. Бездә инде кай вакытта кәефсезләнеп утырган вакытта аңа инде bütün кешеләр бер төсле була алмый. Кеше белән эшләгәндә төрле чаклар була дип әйтәбез инде. Чөнки почта эш бит ул хәзер күп кырлы. Анда магазинда булган bütün әйбер продукциясы да, промышленность товарлары да барсы да сатыла. Аның үзенең планында җиткерелә почтага. Менә шушында 30 мең планның 27 меңен үтәгән вакытта да Илгизәгә инде район тарафыннан төрле вакытта төрле шәйинде үтәп җиткермәдегез дип кимчелекләрне әйтүдә була. Шул вакытларда ул инде бик кәефсезләнеп кайта. Менә шушы авылда арабызда шушыннан 80-нән артык кеше пенсиясын ала. Соцзащита аша түләүләр бик күп. Бөтенесен йортларга барып ул түли. Гәҗитләрне вакытында тарата. Чөнки без газеталарны көтеп торабыз. Почтаның килгәнен. Ул кешеләр гәҗитне укыйлар. Бигрәк тә район газетасын менә мин шәхсән үзем кеше яратмаса да мин район газетасын бик яратам. Һәрбер нуктасына хәтле укып чыгам. Шуңа күрә район газетасында алу кирәк. Татарстан газеталарында алу кирәк. Безнең гәҗиттә бик матур материаллар чыга. Алынсында алабыз. Авырмасын өчен киңәш. Гаилә газетлары бик күп газетның төрләре.
кешеләр инде халык аларга тырыша. Менә без дә бик сөендек шушы күчмә кубокның бирелүенә. Авыл җирлегенең эшчәнлегенә дә ул уңай нәтиҗә ясый. Шуңа күрә хәзер бер биек ноктага менеп җиткәч, инде түбән төшү чынлап та җайсыз була. Шуңа күрә бергәләп авыл җирлеге, мәдәният өлкәсе һәм безнең шушы территорияда булган учреждениелар бөтенебез бер булып, ярдәм итеп, пенсияләр алганда товарлар да алып, Илгизәгә бөтенебез бергә эшләгән вакытта гына безнең эшләр бара. Илгизәгә уңышлар телибез.